бәхетләр төя. Яңа җыр килә, яңа ел килә, яңа ел килә. Кайгы күрмәсен, хәсрәт белмәсен, бу яңа елда җирдә беркемдә. Яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән, яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр туганнар дуслар. Яңа ел белән, яңа ел белән, яңа ел белән. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм телевизор караучы тамашачыларыбыз. Ел артыннан ел уза, көн артыннан көн туа, йортларга, күңелләргә тынычлык алып, мәше яки куян елы килә. Икесе дә йомшак, назлы, җитез, мәзберек. Шул исәптән тырнап алырга да күп сорап тормый торган җәнлекләр. Ел хуҗасы гаилә корганнарны яратыр, чөнки үзе дә бала, гаилә җанлы. Шуңа күрә без бүгенге башваткыч тапшыруына Шүпрәле районының Иске Шаймырза авылыннан бердәм, уңган, тату, үрнәк булган Бәшировлар гаиләсен чакырырга булдык. Алар гади генә гаилә түгел, бик күп төрле тукымлы куяннар үстерүчеләр һәм үрчетүчеләр. Аларның үзләре белән якыннан танышыйк. Беренче уенчыбыз гаилә башлыгы Рафаэль Бәширов. Икенче кунагыбыз аның тормыш иптәше Зөһрә Бәширова. Һәм инде өченче катнашучыбыз аларның кызлары Гөлия Бәширова. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, башваткыч уенын башлап җибәрәбез. Шулай да уенны башлап җибәргәнче аның кагыйдәләре белән танышып китсәк, сезнең өчен уңайрак булыр. Шуңа күрә игътибар экраннарга, менә бу экраннарга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 18 сорауның җавабы яшерелгән. Соравын яңгыратырмын сезгә мин, җавабын яңгыратырсыз миңа сез. Шунысын да искәртеп үтик, башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур, истәлекле бүләк-бүләк кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә, хөрмәтле уенчыларыбыз, башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчы уенның җиңүчесе булып таныла. Һәм инде җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдерәсез икән, супер уенның соравына да дөрес итеп җавап табасыз икән, башваткыч тапшыруның супер бүләге автомобильне бүген Шүпрәле якларына алып кайтып китәчәксез. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Өстән аска икенче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кемдә булса теләгән, максат итеп куйган нәрсә, ул да булса, хай менә шулай булса ярар иде, хай булай булса ярар иде дибез. Тимәгә басабыз, Рафаэль абый, һәм җавабы? Теләк. Теләк җавабы дөрес, бал сезнеке әлбәттә. Рафаэль абый, инде менә беренче булып тимәгә бастыгыз. Сез җавапны яңгыраттыгыз, сез һәм гаилә башлыгы да сез. Сезнең белән башлап җибәрүк танышуыбызны, әңгәмәбезне белүебезчә сез куяннар асрыйсыз, күп иттереп. 75-нче елларда абый иң ала абый инде минем, Рәфик абый. Гаилә кырды, килен семьясында, Сания апалар инде. Алар куяннарны муллардан асрыйлар иде. Бүләк иттеләр безгә. Сезнең гаиләгә бер куян. Бер ата, бер ана куян иттеләр. Да, пары. Беренче елдан соң уйландагы абый, Радик абый үләнде. Аның туена без уже куяннар үсегән инде, хайран. Бер 30-35 куян суеп. Туй табынына? Да, туй табынына икенче блюдога куян ите куйдык. Куянны үрсетү ата куян белән шитәргә кирәк. Нәсел зур, яхшы нәсел булса өчен ата куян. Ансар жизни булышты, шулай кайтаргалады ата куяннарны ите булмашты. Рәтен белергә кирәк инде. Да. Куян үрсетүчеләр сез генәме, башкаларда? Бар, нитәләр асраучылар бар, нитә кызыксыналар.
Ләкин иң күпләп асраучысы Ең көпләп бездә, инде бездә. Якынча ничә баш? Аның санын әйтергә ярыймы? Ярый, 40-45 сан. 35-ке калдырдык инде без пока. Хайр, гаилә өчен генә тотабыз инде. 70-нче елларда Кече Шаймырза дибез инде без куян фирмасы булган. Сезнең авылда? Да. Бер 10 еллап ниткән, бер 500-дән артык матка аналар теге булган инде, маткалар диләр инде. Мәктәптә кызыга дежур торып куяннар караганнар, сатып дигән кебек акциясын әйләндергәннәр, нигә укытучыларга әйберләр алганнар, продукт алганнар, ни алганнар инде шулай. Шуның белән көн күреш инде, яшәеш. Да, шуның яшәгәннәр, да. Алга таба дәвам итик әле. Üstten aska birinci son 5 harften turgan söz. Şiir yolunda düşüp kalgan sözünü tabarga kerek bulur. Tatar yigitleri soğuşmılar. Tatar yigitleri nişli, bil oluşup, nişli Tatar yigitleri birleşe. Kireş. Tüymege basabızda cevap yanıratamız Zuhra hanım? Kireş. Kireşe doğrunda siz baraşlay bit. Cevabınız dürüst, kireş, bir bal sizge. Tatar yigitleri soğuşmılar, Tatar yigitleri kireşe, bil alışıp kireşe, Tatar yigitleri birleşe. Benim bir Rafaelim kireş yigiti, o bir avulda batır bulup neçe mərtəbə kaldın? 15 tək kaldı avuldan. Subhanallah. 15 teke sizden kollarda Şaymırza danın gana tügüldür indi Rafael abi bu indi. Tereyakta yerdə ben de Uldanski oblastında buldum, Çuvaşiyədə, Astarxanda, Sıyzırında, bütün tereyakta yerdə indi men. Yerimə çık kalmadı. Neçə yıl kireştiniz? 8-ci klassdan tutangaydım indi, 80-dən 45 yaşqa hali. Sır bulmazsan indi avurluk? İn yukarı. İn yukarı avurlukta? Da. Onda Abbasovlar, benim iptaşlar kireşti. Anlarsın, Sergey Pavliklar, Uldanski oblastında. Danlıklı kireşçiler bilen bir Kazandan meydanını Restem Geniyatovlar, benim indi. Feris Zabbarovlar, tereyakta. Onlarga көп itip selamlarını jiberip kalıygаны. Meni biluvchilar, meni bilmevchilar degan kebek jan atuvchilarga barısına da çön köngülden Yangi yıl selamı. Hem barlık kireşçilerge de aynar selam Rafael abidan. Hem sağlık selametlik barımızga da. Rafael abi şöyle aytыңыз әле, менә bu kireş koydan kile? Ol sizning үзлектән башланган эшме, нәселдән? Нәселдән, безнең нәселдән, ата-бабайдан килә. Бәшировлар гаиләсендә тоже Иршат абыйлар, ниләр. Минем әтәйнең әтәсе Хабир була инде. Сугыш кырларында үлде инде ул. Сугышка китәр алдыннан да керәшеп, кәшә сабан тоенда батыр калып китә. Бабай. Соңгы 5-10 ел хөкемдар булып инде керәштерәм яшьләрне. Яхшы. Башта инде үзегез керәштегез, хәзер хөкемдар яшьләрне үстерү яшьләргә эстафетаны бирәбез. Сау сәламәт булыйк һәм татар көрәше гөрләп торсын. Алга барабыз чираттагы сорау сулдан унга 6-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Табышмак әйтермен, табышмакка җавап табарга кирәк булыр. Аллы гөлле ышкалап, Uşa güller kışkalap. Bu nerse bu? Gülüye? Kübelek. Kübelek elbette. Cevabınız Gülüye bal sizniki. Kübelek degeni var mı sizde? Бар idi. Hayır, nitemin de kerengene min Sovetski şınşıllığa kütsem. Bizim yaklar için bir yakın kile targanı Sovetski şınşıllı, Poltavski Serebro, bizim dilerinde. Babuçka, onlar Nemetski Strakaç dilerinde ol babuçkanın ikinci tercih baratı sırt işte kara barayındalarının. Bu babuçka degenin Gülüye nite hatırlayanı. Gülüye? Yarataylı, keçkine çağın yarataylı, üleyetti keçkine. Azurlardan korkaydı o. Nişe gerek o Gülüye? Sile güzeli. O üze aktiste ama kulakları burun tiresi hem küz tiresi de kara tiste hem şul burun tiresindeki bizevi şul kübelekne okşata da. Hem şunun için bu kuyanlarını kübelek deyip atalanlar. O big zor bulamı anın razmerleri boyunca? 5 kilo. 5 kilo. Oo. Bu sizden karşıdağısı nerse? Bu 5 yarım. Bu bizden Palukurovka bola indi. İki parılı kinaşamında. Fransuzki baran bilen
Siri Великан мында, iki paroda kinaşa. Алың исеме де бардыр өзіне көре. Менә монда Biz килгәч, isim kuşmagan idik. Da, Onlar kuşmadık. zamanda konakka gelirge deyip geçtiler bizine de sırası ızak kana uylap durmadık. Kiyeştik de başvatkıç kuşarağı bulduk isim. Яры менің исемді қошмағансың. Баш ватқышығына болса, біз аны бик тілеп әлбәтті қабыл итешәкбіз. Ой, рахмет! Мындай бүләк еткенлері жоқ еді. Рахмет сізге. Әлбәттә, Рафаэль абый, шушындай күчтәнәшегез өчен без аны сездән кулдан дип кабул итеп алабыз. Һәм баш ваткыч тапшыруыннан бер балсыз һич тә мөмкин түгел. Бер балны биреп куйган үзегезгә күчтәнәш. Рәхмәт сезгә, барабыз алга таба. Чираттагы сорау сулдан онга 4-нче сан, 5 хәреф. Кыйммәтле металл. Кыйммәтле металл. Гүлия? Көмеш. Көмеш, әлбәттә, җавап дөрес. Көмеш. Шулай көмеш тұқымлы қоянларда бар деп сөйлештік бит инде біз. Да, кемеш полтавский серебро, Ага. анар тульский серебро да дейлер bizde kadar белый большой серебролар бар дигән. Ну алар чит илдән килгәннән иткән, нәзегрәк алар, чувствительныйрак. Карарга яңа куян асарага тыңган кешеләргә авыррак инде алар белән заниматься итәргә. Мен шәхсән үзем дә авыл егетем, миңа қоян инде. Бер уйласаң, нинди матур төрләре, нинди үзенчәлекле яклары да бар икән. Барабыз алга таба. Сулдан онга 7-нче сан, 7 хәреф. Тере табигать музее. Кеше тарафыннан оештырылган дип әйтик инде. Хайваннар дөньясының төрлелеген саклау өчен уникаль лаборатория. Зөһрә апа, зоопарк. Зөһрә ханым, җавап дөрес, зоопарк әлбәттә. Балны тапшырабыз сезгә. Зоопарк турында айтсам, бездә үйдә целый зоопарк бездә менә. Анда куян да бар, кәҗә бездә бар, бузау да бар, тайыбыз да бар. Көчек белән малчы да бар. Чистый зоопарк бездә. Шуларны. Нубийский куян. Нубийский кәҗәбез бар. Нинди? Нубийский. Ул нинди кәҗә? Шундый акыллы кәҗә, ул зур кылаклы, менә шундый кылаклы ул, зур. Сөте аны бик тәмле, менә күчтәнәш итеп алып килдек. Күчтәнәш итеп? Бу кәҗә сөте? Кәҗә сөте. Именно Бик тәмле сөте, бик баллы, файдалы ул. Әлбәттә, шулай. Файдалы. Бу бездә Шаймурза авылында. Умартада тотасың әле? Умарта тоталар безнең авылда. Авылда, именно безнең Шаймурза авылында, семья Шарафутдиновых. Аларның баллары бик тәмле. Менә сезнең күчтәнәшне авыз итеп карарбыз инде, Алла бирсә. Амин. Рәхмәт. Менә Зөһрә ханымга да бер бал тапшырасы була инде хәзер. Шуның чаклы күчтәнәш белән килгәч. Кәҗә дигәннән аш казаны белән касталанган. Мәтәм 8 мартка кәҗә подарит итәм сиңа, кайгырма мәтәм. Спонсор син булсаң мәтәм. Котарам да бирәм кәҗә. Ярар дир, китеп калам дир. 8 март җитәмен да, иптәшләр белән сөйләштем, кәҗәне таптык. 8 март көне иртә белән саат 8-гә килделәр булар. Йортта кыра кәҗәмә дир, бу Гөлия кызым әйткәндә. Татып кирделәр. Кәҗә дир, иртәм әйтәм, астагфирулла, инде кәҗә бу дип. Әйткән сүзен үтәгән бит. Үтәгән да. Бик рәхмәт, зур подарок. Ну, спонсор мин булдым. Кәҗә түләп алдым. 8 мартка үзегез түләп бүләк алгансыз булып тыгайды. Әйе, шулай булды. Тату кәҗәсе, файдасын күргәнсез бит әле. Да, бик күрдек. Аны нәрсә белән ризыкландырасыз? Нәрсә белән туклана ул шул гадәти кәҗәсе? Бүтән нәрсә ашый. Блогым кайтты да бер түтәл кишеремне ашатып бетерде шул кәҗәгә. Кишере белән кәбестәсе дә килгән. Бу безнең бакчабызда үскән кишерләр һәм кәбестә. Менә без үзебез бу елда кәбестә утырттык. Һәм ул кәбестә бик матур иттереп үсте. Һәм кәҗәгә хайран гына запас эшләп куйдыгыз инде. Куяннарга да запас куйдык да, күп үстердек. Бигрәк әйтәме, теге куяны да, кәҗәсе дә, кәбестәсен дашый, кишерен дашый, бөтенесе үзегездә. Тирәк күрше балалары да чиләкләп кишер алып киләләр, карыйлар, уйныйлар. Зоопаркка килгәнсезме? Югарыя күрше нитә кызлар. Кишер ни, мәтәм кишер яраталар, кишер алып керегез. Уна бәттем инде, балалар битендә керәләр, нитәләр. Ай,
Bir zaman enesinden kütertip, bir çilek küterip enesi kişir tutup kirdi. Bağlar kişir küterip kirdi degenden bizim tapşırıda bugün kebistesi de var, kişiri de var. Mında tulayın buldu indi. Kuyanı şuşunda keje sütü var, balı var, kişiri var, kebistesi var. Rahatlanıp yaşarga bulamında hazır. Kuştana şuşun. Güliyege bir bal birmişi hiç de mümkün değil. Güliyege de bir bal. Muhtaram tamaşaçılar, hürmetli konaklar, hazır ihtibarınızı ekranlarga yöneldirge takdim edem. Birinci mizgillerden anlagansızdır. Biz bugün Salavat Zakiyevich'nin fazendasında, yani meselen utarında, onun tanışlanu, hıyallanu hem aralaşu urunu bu. Kimler bilen ikenin o'zingiz ko'rasiz. Nega zaparıksın Salavat Zakiyevich? Kaçın dersmeyler var, tamam mıylar? Fakat dersmeylersin bilen. Nasıl bir şey var? Bunlar bunlar haber veriyorlar. Bunda şey klimatı, şibişler bir partiye, üç partiye şağa, kazanlar, pavyonlar, bizim şağıramız var. Tavuklarning nendiyigina yo'q. Fazan yoki qirg'avul, tovuş qushi, tiyinlar, kurkalar, quyon, o'g'iz, sariqlar. Ko'bisin jiliga kiritib qishki uyquga hazırlab qo'yganlar endi. Bular uchun ixtiyor ismli yigit javob beradi. Bar yerni shistalikda, tartibda tutishida u. Давай. Partiler var. Давай. Bizning uchun kabistagina bo'lgan, bular uchun delikates. Ha. Delikates oshlar. Va urushli. Qo'lga iyalangan tovuqlar. Bar har. To'tiqxona jibarik uni. Tuyaqni qo'y. Yibuna kirdi, bar. Eng birinchidami? Ayy. Ili bundami? Tugul. Eng birinchisidan. Alga barabız Siratdagi Sırav üstten asqa 5-ci son 4 hərfdən turğan söz. Saban aşlığı. Saban aşlığı. Ot azığı desək də bulur. Rafael Efendi? Salla. Solu. Cevap diriz. Rafael Efendi bir bal sözünükü. Gümmen ot rizığına desək də qoyanlar üçün delikates. Rizq deb aytsak da bo'la turgandir. Gümmen to'qlanu bo'yicha qo'yanlar nishi kerak Rafael Efendi? Soylanib oshiylarmi? Narsa bersang shuni oshiylarmi? Ratsionda tag'in nelar bor? Ratsionda. Arpa pişirip de beremiz. Pişken arpa şey, salı, arpa, muşol anın yaratkan blüdolar indi. Berengi, kişir, türlü şey. Pişengede? Pişen, пожалуйста. Обязательно печен керек. Rulonda pişenler alabız. Nite? Aha, anlaşıla var mı minetege koy bir tokumlara arasında mine mınsın yaratmay bu nezbiri gerek tege. Türlüden bula da arada bula. Temli tamaklar bula arada. Bu tokumuna beyleme ya ki ayrım bir başlarga beyleme. Tokumdan da kiledir indi. Ul bir türlü ne var? Kaysı birler akşamsak biz padrat startıp bara yol titreler. Bir nese kaldırmıyorlar.
Бар, не сайла башаучыларга була. Гомман тамаклары аш булса, нәрсә бирсәң, шуны ашыйлар инде шулай бит. Да, клиткасын кимәргә әгәр булмаса. Әгәр дә үстерәм дисәң, гомман запасыңны алдан әзерләп кую зарур инде. Французский бараннар сайлап кына ашыйлар, тәмле генә ашыйлар. Болезньләргә бик җиңел. Менә шул ягы бар. Җәҗәйкәне бит әле анда цебенсеркиләр, ниләр, бөҗәкләр, ниләр дигәндәй шуларга чувствительныйлар алар бик нәзик. Бик каты чисталык кирәк. Борчуларга, да, камарлар ниләргә алар җиңел нитә бирелә торганнар. Бик авыл климатына барып бетми. Бу советский шиншиллалар безнең климатка да ятып йоклый. Ни тормый, салкын дип тормый, жар дип тормый ул. Карагызлар, безнең климатка. Захра ханым, мин әле тыңлап торам да Рафаэль әфәндене шул чаклы яратып сөйли, шул чаклы менә Куян итен ярата ул. Көнләшмисезме? Юк. Көнләшмим. Юк. Күп вакытын куяннар янында уздыратыр дип беләм. Уздыра, йырлый да уландалар белән. Җырлый? Җырлый. Шулар белән. Мин дирәк җырлар сузасың, Рафаэль абый, мин дирәк. Күбәләкне яратам мин. Күбәләк гитсен. Күбәләк гелләргә кунса, гелләре тибрәләм микән. Күбәләк гелләргә кунса, гелләре тибрәләм микән. Ул да мине сагынганда, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым, җырлап җибәрәм микән. Ой, Фәрид. Бигрәк тә күбәләк тукымларына бик туры киләдер бу җыр. Рәхәтләнеп тыңларга, шулай битеме? Яхшы, рәхмәт. Әңгәмәне менә бер туктамый дәвам итәс килә, шулай да сорауларны тотмыйгалыбыз, чираттагы сорауга тукталыйк. Өстән аска 8нче сан 3 хәрефтән торган сүз, бер табышмак. Җәен суры. Менә шушы вакытта ак, аңа шулай яхшырак. Аха, Гөлия. Кыш. Кыш көне ак була. Бу нинди җәнлек турында? Бу Куян турында. Кыш, җавабы дөрес булсызныки. Мин үзем дә куян елында туган идем. Шулаймы? Әйе. Куян елында тугач ничектер? Куянга охшашлык яклары да бардыр инде? Әлбәттә. Шундай куян кебек спокойный, но кирәк вакытта торнап ала. Гөлия, сезнең белән әңгәмәбезне дәвам итик инде. Бүгенге көндә укыйсыз, эшлисез, кайлардасыз? Бүгенге көндә мин КХТ институтында магистратураның 2нче курсында укыйм. Димәк, сез әле шәкерт, белем аласыз, укыйсыз. Үзегезнең тормышын нәрсә белән бәйләргә хыялланасыз? Менә бу куян эшен дәвам итәргәме исәп? Куян эшен? Конакта гына инде. Конакта гына инде. Менә кечкенә чагымда шул куяннарны әти белән карый идем. Хәзер инде атнага бер кайтырга тырышам. Туры килгәндәйме? Әйе, әти-әниләргә терлекләрне карарга булышырга инде. Башкача мөмкин дә түгел. Шуңа күрә бөтен гаилә җаны авылда, әтияне янында, шуңа күрә мөмкин булганда, исән-сау булганда, алар янәшәсенә кайтып торырга насыйп булсын, һәм шушы матур эшне дәвам итәргә насыйп булсын. Амин. Алга барабыз, өстән аска 3нче сан 5 хәреф. Татарларның көнбатыш диалектында әтәш сүзе ничек яңгырый? Кучат. Ничек? Рафаэль абый? Кучат дип яңгырый. Җавап бирегез, Рафаэль әфәнде, бер бар. Әйе, мин инде аны менә юкка гына башыгызны бутамадым. Көнбатыш диалектында дигән булып. Мишәрләрдә дип җибәрсәм, сез инде аны шундый җавабын таба идегез. Без чистокровный мишәрләр. Менә шулай да бит, сезнең җавабын аңлап алдыгыз да, җавабын яңгыраттыгыз, һәм 1 балл сезнеке. Һәм инде менә әтәш темасын кузгатканбыз икән, кабаттан экраннарга. Хөрмәтле башваткыч тапшыруында катнашучылар, сезгә бер сорау. Кайсы кинофильмда легендар актер үзенең камерада утырган камерадашына булай дип әйтте. Петух Гамбургский дип әйтте. Менә шушылар, менә шу Петух Гамбургский дип атала менә паролда. Шуңа күрә сезгә сорау. Кинофильмның исеме һәм әйткән геройның исем-фамилиясе.
Сұрау яңғырады, Рафаэль әфәнді түймәге басты. Һәм жауап. Так, «Джентльмен удачи» киносында Евгений Леонов әтә Муратовка, Алибабаевка әтә. Доцент. Доцентқа. Доцент әтә. Дұрыс, мұна бет шылшақлы иқтибарлы сұрауға жауапны шындық таптық. Алқыштап қойық Рафаэль әфәндіге. Алға барық жәмәғат Сұлданунға 9-шы сан 8 хәріф Хөрмәт йөзеннән яки бүләк итеп китерелә, яисә җибәрелә торган ашамлык нәрсә дип атала? Күчтәнәш. Күчтәнәш дип атала. Менә сездән ничаклы күчтәнәшләр белән килгәнсез. Җавабы дөрес, балы Зөһрә ханымныкы. Күчтәнәш дигәннән, менә искә төшеп тора әле шушы мизгелдә, бәләкәй чакта әти урманда эшләп йөргән чакларында куян күчтәнәшләр кайта торган иде. Куян күчтәнәше ул, аны без шул куян тыгып җибәргән дип ышана идек инде. Но аны тәмләп ашауларына ни җитә. Куян күчтәнәше бит ул. Минем әтәй теге алып кайта иде. Эштән калган ниләр битенде. Чүтә мин куян йомырка сала дип уйлыйдым кечкенә чакта. Йомыркалар артып калып кайта бит инде. Калган йомыркалар куян күчтәнәше ни ашалмыйса, алар ашап бетермәгән калган ниләр кайткан. Шулай итеп, ни... Үсә төшкәч көн аңладым, куянның күкәй салмаган. Куян йомырка салмаган. Менә бит шушындый рәхәт, ләззәтле мизгелләрдә җәмәгать баш ваткычның яртысын чишеп тә бетердек. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап алдык. Ярыймы? Әлегә кайсы уенчының күпме бал җыйганын тиз генә игълан итеп куймады. 4 бал белән Гөлия һәм Зөһрә Бәшировалар. 4 бал исемендә әлегә безнең 5 бал белән гаилә башлыгы Рафаэль Бәширов. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Чираттагы сорау сулдан уңга 10-нчы сан 8 хәреф. Татарстанның кайсы авылы турында сүз бара? Нинди авылның утлары һәр чак балкып тора? Гөлия? Шәймырза. Шулай булмыйса инде. Шәймырза, Шәймырза дип җырлады безнең. Яшьлек елларыбыз гер килеп шунда уза. Менә бит җәмәгать, күбәләк генә җырлый беләм дигән була. Шәймырза гына җырлый икән. Балкы Шәймырза утлары дип атала җырның исеме. Ни өчен Шәймырзаның ана утлары балкыды икән соң? Ул вакытта инде элекке бит һәр авылга йырлар языш китте бит инде. Бер вакыт шулай булды. Һәр бер авылның үзенең бер йыры булырга тиеш иде инде. Сара Садыкова белән Мустафаның маннар инде авылларда йөргәннәр алар. Күршетсен авылына менә багышлап нитәләр бит инде язалар. Чынны суы җәйле бага дигән йыр бар бит. Алар язганнар инде киндез килгәннәр анда цынны күрше авылга анда бездән 7-10 километр күрше авылыбыз инде. Анда кунак булганнар кисек алалар. Шәймырзага килеп безнең инде гостиница кунакханә булган. Авылда бар, әлдә бар ул кунакханә. Шул гостиницага киләләр, кисек алалар. Караңгыга калгач инде теге авылда бит утлар кабына, нитә. Шулай итеп, шул нигә багышлап инде авылга карата йыр языла инде Шәймырза урында. Каян килеп чыккан? Да, бик күпләре канатланып туган ягына кайта дигән сүзләр дә бар бит анда. Мин үзем менә Буа ветеринария техникумына укырга киттем дә, укып бетердем дә, әпәт туган ягыма кайттым борылып. Шушы Шәймырза утларын җырлый. Да. И Буа ветеринария техникумда укыган 207 группада укыдым мин. 1987-90 еллар БВТ, сәлам сезгә барыгызга. Буа шәкертләренә күп итеп сәламнарны җибәреп калыйк әле җәмәгать. Рафаэль абый, яхшы рәхмәт. Сез инде Шәймырзадан, менә Зөһрә ханымнан сорыйсыз. Зөһрә ханым, сез кайсы якныкы? Сез дә хайран цыкылдап торасыз бит әле. Минем әти белән әни Күкмара районнардан. Алар үләнешеп яшьлек киттеләр Таҗикстанга. Шунда алар урнашып, без шунда тудык. Аннары 92 елга кайттык. Именно Шәймырзага кайттык. Ник алай булгандыр, кайттык Шәймырзага. Шулай итеп Шәймырзада шап китте дә калдык.
Фермада сыйыр сауытчы эшләдем, бу бит врач булып эшләде. Шулай итеп таныштык, Танышып та киттек. Шунда өйләнештек. менә бит моны язмыш дигәннәр, ә? Күкмарадан. Тормыш ничәгә Әйе, сораштыра. Күкмарадан Безнең чыгып куян китте. елына киләсе елга 25 ел була. Көмеш туебыз Алла, була. җәмәгать көмеш туйлар якынлаша бит. Башировларны Алла бирсә, безне дә кунакка чакырып бер сыйларлар әле. Алла бирсә. Алла бирсә. Алдан кутлап куйган үзегезне. Алла бирсә. Шәмірсі дегенде біздің ауылыбызда 40 елдан берле жер һәм кешеләр музейі эшләп бара. Авылда музей. Әйе, ауылда. Анда 10 меңнән артык экспонатлар тупланган. Һәм ул ел сайын арта бара инде. Тулланып тора. Хәзердә безнең музейбыз эшләп тора. 40 ел булса да, менә бу елның юбилейында булды. Төрле экскурсияләр башкаралар. Данлыклы кешеләр белән очрашулар була. Батырлык дәресләре һәм мастер-класслар да үткәрәләр. Менә безнең Шәймрзада булсагыз, музейга кермичә китмәгез инде. Әлбәттә, иң беренче музейдан башлыйбыз, аннары Бәшировларга юл тотабыз. Һәм шунысын да әйтеп китәргә кирәк, безнең Татарстан Яңа гасыр телевидениесенең танылган режиссеры Наилә апа Сабитова да Шәймрзадан бит җәмәгать. Менә белмәсәгез белеп калыгыз шул турыда. Безнең авылныкы Наилә апа. Чираттагы сорауга тукталыйк. Сулдан уңга 16 сан 7 хәреф. Куян токымының шулай ук бер төрі. Нәрсә дигән төрі икән бу? Куян токымының бер төрі. Без бу төрне искә алдык инде, бүген сөйләштек, телгә кирде бу. Великаннар микән? 10 килограммга кадәр үсәләр инде булар. Фландр. Ялгыштыммы? Ялгыштыгыз. Әлегә җавап дөрес түгел. Бу җавапны Великан. Төймәгә басып җавапны яңгыратырайдык, Зөһрә ханым. Великан. Великан инде әлбәттә шулай булмыйча, Рафаэль абый. Тырмакчы. Шул микән, шул түгел микән дип уйлап торды да, җавапны яңгыратырга өлгермәде. Зөһрә ханым 1 балны алып та куйды. Ну, 10 кило диләр, мин асырадым күп тә, фландрлар ниләр, мин ресурсы фландр дип уйладым әле менә бу нидән дә. Фландрларда 8-9 кило гына була да, не 10 килолар булса яхшы инде ул. Французский бараннарда 10 килолар була. Аларда менә буларның ниләре, менә 6 килолар булар. Карагыз әле, Рафаэль әфәнде, менә 10 кило дип сөйләшәбез бит инеме? Мин инде балачактан күргәнем дә бар, куянны колагыннан тутып күтәреп алалар. Дөрес түгел. Күрсәтәләрме микән менә җитәргә хәзер куянны обязательно кирәк. Шул 2 колак тота алмый бит инде. Да. Менә Аны бу шулай тотам, мин аның колагыннан сүрәп тотам. Рафаэль рөхсәт тотма ди колагындан. Колагыннан тоту дөрес түгел. Менә аны ничек тора кирәк. Иң тота торган яхшы тешләре шул теше. Мәшин электрик алган шикелле. Да. Ул анда авыртмый да, нитмый да, все нормально. Колаклары чиста менә. Әгәр шул колактан күтәрсәң, бөтен нагрузка бит колакка. 10 килоны колакка күтәреп тора әле шул 2 колакка. Дөрес түгел. Аннарсын куярым косталанды, ошамый етмей. Нәрсә булды? Ой, бит нәрсә дә бар. Монда человеческий фактор дөрес күтәрмәгән. Менә иң яхшы тотып күтәрергә. И здоровый куяннарның тип менә аяк типләрен карагыз. Аны аяк типләре. Инде Сукындырасың хәзер. Юк, булды. Аяк типләре аны инде мотор ниткән. Чиста булырга тиеш. Не здоровый куяннар. Карагыз әле, бу күчтәнәш безгә килде бит инде, Да. Шунысын әйтеп китәсем килә, башваткыч тапшыруның музее бар, ләкин зоопарк дигән әйберсе юк. Мин әйтәм, әллә сез каршы килмәсәгез, зоопарк хуҗасына бирик микән? Пожалуйста, бу без каршы түгел. Безнең бит легендар зоопарк хуҗасы Салават Закиевич. Салават әбзәй, да. Шуның зоопаркысына тапшырсак. Пожалуйста. Әйдә шулай тигәле. Без менә шушы куянны, башваткыч исемле куянны Салават Закиевич тапшырабыз. Сезнең карамакка. Сезнең карамакка, сезнең утарга. Менә бөтен дөнья татарлары, тамашачылары каршында шуның турында бәян итәбез. Кабул итеп алыгыз. Алга барабыз чираттагы сорау үстән аска 11 сан 5 хәреф синонимы кирәк булыр. Тагын ничек итеп әйтәләр? Бизмән. Үлҗи торган висал. Зөһрә ханым. Үлчәү. Җавабы дөрес. 1 бал.
Алға барабыз, үстен асқа 12-ші сан 4 хәреф. Қабаттан синонимы керек болашақ. Шулай уқтаған нешік әйтелер? Қырыс, мәрхәмәтсіз, рәхимсіз. Ой, бұл сөз не айтасыз әкелмей? Зухра ханым. Усал. Усал. Жауабыңыз дұрыс. Бал сіздікі. Усал қоянлар бола ма міне? Була усал қуянлар. Бұл шулай тұқымынан тұра ма? Сөті болмай, тау бері, анар тұтсам тұны. Разбой сала. О, яшлан тауышысы қара. Шулайтып усал була. Қайсы бірсі прям спокойны тұралар да, тұтып алып була. Яра, яқшы, қоянлар темасын тағына давам ете кәлі. Неше бала кетірі? Нормальный куянлар 7-8 кетірі енді, детеп. Исключение бар 9, 11, 12-лер де бола. Рекордсмен 20 бар енді. 20 бар? Қарау дегеннен, көп му уақыттан соң айырырға керек, бағалады бетінде? Баллай, bir 10 ken bitinde başı kararga yaramıydılarından İtalya. Ну biz düzelmeyiz. Biz düzelmeyiz. Biz ekranı kararga tatanabız. Başta anasını siparga gerek. Kulda iş kalırga değişti gel. Eğer kulda iş kalsa kirip balanı tutsan. İyi kul işi kalsa. Şu уже aşağıda bere o balanı. Men bir 3-4 kenden soň inde karaklıyım. Tege üleler yok mu? Tege karamagan mı? Taptaman mı? Men zdarovilarim barsa da şunu karayım. Көп уақыттан соң айырып қоясыз. Анадан мен 2 ай татам. 2 ай анасы белә тора. Аннан 2 айдан соң инде кереңне айыра барам. Менә бүтән нәрсәнең тәртибе бар шул. Безнең дә башваткычның тәртибе бар. Чираттагы сорауга күчерә кирәк. Үстән аска 13-нче сан 3 хәреф. Куяннарның яраткан азыгы. Гадәттә яфрагын бик тә яраталар инде. Тал. Tüymege basabız Rafael Efendi. Hoppa, tal. Tal ağaç turuna siz bana cevap ediniz. Rizık turunda söyleşemiz, kuyanlar rizığı turunda söyleştik de kuyandan rizıklar turunda da söyleştik gel Zıhra Hanım. Nerseler pişirəsiz? Anı kiseklep turayım. Anları 12 saatka men anı salkın suğa, tuzlu suda tutam, lavrovый лист sarıp, tutturga обязательно. İkinci günü alıp yaxşığına yuvam da и marinat yasayım. Marinatlar. Ну, kuyan bik yarata soğanı küp salam min. Marinavat etip, içkine çilekke, plasmaslı çilekke tutturabız da, morozelnikka koyabız. Hem gerek vakitte? Da, iminna koyarga kirek. Приправа сеңдерет salkında taraga gerek. Təmini bulup şunda hazırlan alın. Təmli kuyan itine navuz etmey bulmaz. 25 yıllık kalla bitse. Rahmet. İlginiz, пожалуйста. Ketip kalabız. Alga barıyıq, şirаттағы sırau üstten asqa 14-nче сан 5 хәреф. Жеңел, қиын bulmagan, ғади. Tağın bir söz bilen aytadar ana. Bizning vertolyot zavodunda yetiştire turgan vertolyotning ismi de şuşunday. Ansat. Tüymege bastık, cevabını yangırattık Rafael abi. Hoppa, ansat. Ansat elbette. Ansat. Diyen cevap. Şirattағы sırauga köşeге aydagiz. Ranit'ta gitar, bitipte gitar. Üstten asqa 15-nче сан 5 хәреф. Куян ул куян гына түгел. Кила ярымлы нәрсә итте дә дигән кызык кына бер гыйбарәне ишеткәнегез бардыр. Зөһрә ханым? Sarık. Sarık әлбәттә. Җавап бирегез. Менә җәмәгать, мин әйткән теге авыр сорауга да килеп җиттек. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Авыр сорауның җавабын тапкан уенчы 2 бал иясе булачак. Сулдан уңга 17-нче сан 7 хәреф. Авыр сорау. 2 бал. Әлеге сорау экраннарда. Башқұртстанның Баймақ районында орналашқан бик батыр бір ауыл. Сырау яңғырады Башқұртстанның Баймақ районындағы бик матур бір ауыл. Бұл яқта болмаған. Ол яқта болмаған? Мында енді білесме, Рафаэл Әфәнді, сырау яңғырағанда оқ аның
Жауабының яртысы қышқырып тұрайды енді. Бұл ауылның есімі 2 сөзден тұра. Ғадатта, ауыл янашасында бұлырға мүмкін енді. Елғалар, көллер, биік-биік. Куянтау ма? Демәк, түймеге басабыздар Рафайламай? Куянтау. Куянтау деген ауыл. Жауап дұрыс 2 балл өзіңіздікі. Жамағат, енді көріп тұрабыз, ақырғы сұрау қалды бізнің. Ол да болса, солдан онға 18-ші сан 5 қарифтан тұрған сөз. Күшлі һәм ұста күрәшші. Ол да болса, Гүлия? Батыр. Батыр. Гүлия жетіз болды. Тимәге бірінші басты. Жауап дұрыс. Бал сіздікі, Гүлия. Мына шышының бұна шул жамағат. Енді мына қазір башватқышыбызның түп баш батырын білгілер шақ келіп жетті. 6 бал иесі Гүлия Баширова. 8 бал иесі Зухра Баширова. Әмін әлбәтті бүгінгі ойыныбызның баш батыры, ойыныбызның жеңушісі 9 бал иесі ғайлы башлығы Рафаэль Баширов өзі. Сұрам жамағат, енді мына ойыныбызның тағы дәрәхат мезгіллеріне келіп жеттік. Олда болса бөлек тапшыру мезгіллері. Шоңа көре мен сізіне шақырам бөлек кештесі янына. Гүлия, рахым етегіз. Шарабыз мініп кетті. Қам ол біздің келіп түші 8-ші санға. Қоян етлерімден шей ішкенде башватқыш тапшыруын ескек шырған массыз индияме? Бөлек сіздің қолдарға Татарстан Яңа ғасыр телерадио компаниясынан қабыл етіп алыңыз. Бик зур рәхмәт. Туғанларыма, дусларыма бик зур сәлем. Молодец! Зықыра ханым келегіз янашама. Опа! Оп! 8-ші сан! 25 жыллық күміш тойны белгілеп өткен чағында шушында шишмә сулары салып, шәйніктен қойнатып, қонақларını сыйлаған чағында міне бұл башватқыш тапшыруынан алып қайтқан бөлек битәлі deyip зурлап сөйләрсіз. Амин, рахмет. Өзімнің сәлемнен әйтмәклім дусларыма, туғанларыма, зур қызыма Иракта тұрған Ашхабадта, Әлия қызым сәлем, Қазанда тұручы қызыма Әлмираға сәлем. Шулай өзім білән ішлеген сыйыр сауытшы қызларыма бек зур сәлем. Рафаэль әфәнді рахим етегіз береге. Рафаэль әфәнді енді бүгінгі ойыныбыздың жеңушісі боларақ, сізге, сіздің қолларға тапшырыла мәна шушындай өз пішіргіш. Әлбәтті, тұрмышта, ғайлада бик кереклі жиһазаның бірсі, бик рәхәтләніп қолланығыз, жеңуіңіз біле құтлайбыз, бөлек сізнеке. Жеңушіге супер ойын тәқдим етілешек. Теге лучше синица в руках дейір. Ғайла білен бізге бұл жетәдір. 25 жыллыққа спонсоры бұйылы сіз бүләге ғатау. Да. Шулай? Да. Демек, супер ойынан баштартасыз? Да, енді жеңі болмас. Иқтиярығыз әлбәтті, Рафаэль әфәнді. Бүләк сіздің қолларда ойыныбыздың жеңушісі әбіз сіздің құтлайбыз. Бары бір саулық. Құтлайбыз күшті алқыштар білән. Мен енді өзіме бәхітті деп сезем. Бұл яңа йылға қарата енді барығызына да яңа йыллар білән. Саулық, сәләмәтлік барығызға да. Бәхіт, саулық, сәләмәтлік. Бір туған томачаларға, мені білеушілерге, мені білмеушілерге, керешчілерге, буа ветеринария техникумына, тағын енді барысында теп кетемін, бітін туған томача. Барығызына да сәлем. Әм яңа йыллар білән. Мұхтарам қонақлар, ойыныбыз бүгінге тамам. Башватқыш тапшыруның тоғыры тамашашылары сіздің қәмі баршағызны да яңа йыл білән, қоян йылында қорқып яшамик. Тәуәкәл болайық, жетез болайық, һәм бір-бірімізге жұмшақ тілі болайық. Ғұмымен шатланып, жырлап яшайық! Аппақ қарлары тағын жерге яудылар. Сиңа
yanlarıma. Varlar yavatınığına, gönlüm sina aşkına. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma. Karlar kayınlarını okka şırnap aldılar. Yüreğimni yatma turlar, uğra bala almıylar. Karlar yavatınığına, gönlüm sina aşkına. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma. Karlar yavatınığına, gönlüm sina aşkına. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma. Yıllar döndü benim gönlüm zilzile. Suyu güçlü dağıl iken şırlak sizsizdirre. Suyumun dağılında var mı ışık sandığına. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma. Suyumun dağılında var mı ışık sandığına. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma. Varlar yavatınığına, gönlüm sina aşkına. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma. Hey, hey, ışık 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 gelirken yanlarıma. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma. Işık ışık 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 gelirken yanlarıma.